цивилизация теориясы 4 өлештән тора. Беренчесе бәрәңге теориясы. Менә татарда бәрәңгенең үз сүзе бар. Менә татар кешесенең бәрәңгене яратуы ул ниндидер бер феноменаль күренеш дип уйлыйм мин үзем. Татар шул хәтле каты менә ярата бәрәңгене, ул бәрәңгегә үз сүзен уйлап тапкан. Менә күп халыкларда башлыча bütün халыкларда дип әйтерлек инде бәрәңге ул ике төрле итеп атала, ул картофель, картофель яки батат. Менә шул сүзләрдән чыккан сүзләр белән атыйлар. Бу аңлашыла инде, чөнки ул бит инде Европага да 16-нчы гасырда гына килә, сүз уйлап тапмаганнар, менә шул бер сүз кирип киткән. Россиягә ул бит инде 17-нчы гасырның азакларында гына килеп керә. Яңа әйбер булгач, сүз уйлап тапмыйлар. Мәсәлән, бит инде бананның да үз сүзе юк. Шуның шикелле шушы сүзләр кирип китә төрле халыкларның телләренә. Әмма менә бу Советлар Союзы, элекке Советлар Союзында ике халык аңа үз сүзен уйлап таба. Алар бәрәңгене иң ярата торган халыклар татар белән белоруслар. Белоруслар аны бульба дип әйтә бит инде, татар менә бәрәңге дип атый. Монда әйтергә мөмкиннәр инде бүтән халыкларның да үз сүзе бар дип инде, мәсәлән, чугашларның дип. Әмма аларның сүзләре ул яңа сүз түгел, алар аны җир алмасы дип атыйлар. Шулай менә мәсәлән мордва да аны җир алмасы дип атый. Ул бит инде бәрәңге шикелле үз сүзе түгел, менә җир алмасы. Алар шул сүз белән атаганнар аны. Ни өчен дигәндә, менә булай бәрәңге рәвешендәге бездә үсемлекләр булмаган. Шуңадыр инде ул. Мәсәлән, топинамбурда бит инде бездә үсмәгән менә шушындый бүлбесен ашый торган, мәсәлән, арахиста дип әйтик инде, ничектер инде җирдә үсә торган шушындый ризыклар булмагач, үсемлекләр булмагач, аны сүзен уйлап тапмаганнар. Әмма татар бәрәңгене шул дәрәҗәдә яраткан, ул аңа үз сүзен биргән. Безнең сүз мариларга да күчкән бәрәңге, алар да бәрәңгегә охшаш итеп атыйлар, татардан кергән аларга бәрәңге сүзе. Менә минем инде бу хакта әйткәнем дә бар, мин бит инде электрон матбугат чарасында эшлим, һәм татарның ниндидер ярата торган сүзләре бар. Менә аерым сүзләр бар. Шул мәсәлән баш исемдә барлыкка килә икән, татар ул яңалыкны яратып укый. Ә ниндидер сүзләрне күрә икән, татар кешесе битне әйләндереп куя, укымый. Менә бәрәңге шушы татарның яратып укый торган сүзләренең берсе. Бәрәңге турында нәрсә генә язсаң да кеше кирип укый. Бәрәңгене шул дәрәҗәдә менә ярата татар кешесе. Нәрсә яратмый дисәң, мәсәлән, бер генә мисал әйтеп китәм мин, мәсәлән, Иннополис. Менә Иннополис дигән яңалык барлыгы килә икән, татар кешесе аны укымый, әйләндереп уза. Яратмый бу сүзне. Менә минем үземнең шундый бер фантазия, хыялым бар инде. Берәр вакытны язып карарга кирәк әле. Иннополиста бәрәңге алалар дигән яңалык. Бу теге контраст душ шикелле инде татар кешесе өчен. Кайнар су һәм теге салкын су, җылы су һәм теге артыннан салкын су куйган төслерәк булып чыга инде. Әмма Иннополиста бәрәңге алмыйлар, шуңа күрә бу яңалыкны инде мөгаен теге язып булмасы. Менә татар кешесенең теге шушы яратып укый торган әйберләреннән дип әйттем бит инде, менә бәрәңге ул теге Салават Фәтхетдинов дигән сүз шикелле инде бәрәңгене язуга татар кешесе менә ябырылып кирип аны укый башлый. Һәм тагын бер әйбер бар. Менә коронавирус вакытында да бит инде кешеләрне теге тыйдылар, төрле эшләрне эшләргә өйләрендә бикләп утырттылар бит инде. Шул вакытта да татар кешесе бәрәңгене утыртмыйча калмады. Ул аны бәрәңгене утыртты, кайттылар, кешеләр бәрәңге утырттылар. Аннары бер әйбер бар, менә халыкларны ничектер теге берләштереп, шушы халык икәнлеген күрсәтә торган, шушы халыкка гына хас ниндидер бер шөгыльләр була. Менә мәсәлән, без бит инде бәйрәмнәрдән сабан туйны атыйбыз, үзебезнең бит инде, мәсәлән, төрки халыкларда бит инде теге Нәүрүз, Урта Азия халыкларында алар шулай бәйрәм итәләр яратып. Әмма шундый эшләр дә була. Менә халыкны җыя торган һәм шушы халыкка гына хас ниндидер бер эшләр, шөгыльләр була. Менә мәсәлән, Якут саха халкының мин Мунха дигән бәйрәмен күзәткән идем. Менә ул боз астыннан кәрәкә, карась балыгын тоту, күлдән bütün авыл бергә чыгып, ирләр, хатын-кызлар менә шушай җәтмә салып, боз астыннан балык тоталар.
Gün boyuna bара bu iş. Bu kışka indi azık sapası toplау bu халыкларның. Менә шушы эшләр işte шушы эшне күзәтеп торганда күренә бу халыкның ни өчен шундый булганы. Менә монда ал күмәк эш булса да, бу халыклар алар күмәк бер-берсенә һәр вакытта да ярдәмчел. Менә шундый бер-берсенә булышырга торалар. Әмма анда һәр кеше үзенә кушылган эшне башкара, сөйләшмичә эшли буланы. Шуңа да бу халык менә күмәк, ул аз сүзле, менә шундый халык уларның менә эшендә дә чагылыш таба. Дөресрәге менә бу эш бу халыкка bu халыкның халкын булдыруда шундый бер роль уйнаган дип әйтергә телим. Менә татарның да бит инде шундый теге шөгыльләре булган дип, кайбер шөгыльләрен кайтармакчы булалар. Менә Фәрит Уразаев үзен аты бит инде казымәсенең идеологы дип, менә татарда бит инде булган менә шушы казымәсе дигән әйбер, дөрестән дә кешеләр каз асраганнар, күпләп асраганнар элеккеге вакытта. Әмма каз өмәсе ул бөтен халыкны барыбер җыя алмый. Ул ни генә әйтсәң дә, ул барыбер теге хатын күбрәк хатын-кызлар эше. Ир кешенең анда бит инде роле юк. Суйбатты да булды. Нәрсә эшләргә? Ир кеше бит инде җенҗал кылып утырмый анда. Каз өмәсен теге бер өйдә утырып эшлисе бит инде аны ул эшне бер урында утырып эшлисе. Димәк, кеше сөйләшә, җырлый. Менә бу теге безнең халыкта шулай ук теге чагылыш тапкан дип әйтим инде. Менә бу каз өмәсе булу бездә кешеләр аз сүзле түгел. Дәшмичә утыра торган түгел. Алар менә җыелышканнар, сөйләшкәннәр. Мин уйлыйм инде бөтен авылны теге башыннан бу башына сөйләшеп чыкканнардыр инде. Ул каз өмәләре вакытында. Әмма каз ул теге татарның теге татым кышы дип әйтсәләр дә инде барыбер менә заманалар үзгәргәч, казны кеше асрамый башлады. Шулай да теге каз ролен югалтмады әле ул теге туйларда бит инде казны һаман да алып киләләр, ул теге кадерле бүләк. Кеше барыбер асрамый башлады. Әмма бер эшне татар ташламады. Ул бәрәңге. Менә ул теге татар өчен ниндидер бер теге изге эш шикелле булып һаман да кала бирә. Менә ул бит инде бармак белән санап исәпләсәң дә билгеле, мәсәлән, каядыр анда Сармангамы, Чүпрәлегәме, ничә тапкыр машина белән кайтканчы, ул бәрәңгене сатып алу отышлырак шикелле. Юк, кеше аны сатып алмый, кайта һәм эшли бәрәңгене бергә күршеләренә карап, теге көнләшә кем алданрак алып бетергән, кемнең бәрәңгесе уңышлырак, кемнең буразналары тигезрәк. Менә ул татарны шушылай итеп эшләтеп тора торган, һаман да шундый бер бәйрәм булып кала бирә шушы бәрәңге. Ул менә дөрестән дә авылны җыймый инде, менә гаиләне җыя торган шундый бер бәйрәм. Менә һәм шушы бәйрәм ул татарда мөгаен теге чагылыш та тапкандыр. Бездә авыл белән теге эшләрне эшләү ул кадәр киң таралмаган, әмма бездә, мәсәлән, гаилә белән җыелып күмәк эш эшләү ул татарда киң таралган күренеш. Менә бәрәңге дә шуның бер чагылышы. Монда инде теге бәрәңгесе дә аның теге әйтүемчә инде ул кадәр кирәк тә түгелдер инде. Бәлки ул дәрәҗәдә монда халыкның, кешеләрнең, гаиләнең туган йортына, әти-әнисе янына кайтуы, күршеләре каршында матур итеп эшләве, үзенең уңганлыгын күрсәтүе мөһим. Һәм шушы әйбер бәрәңге, шушыны эшләп бирә безгә бәрәңге. Аннан соң нишләп бәрәңге татарда шул кадәр популяр булган дигәнгә, мин уйлыйм инде моның шулай ук теге берничә сәбәбе бардыр. Берсе аның бәрәңгенең безнең җирлеккә килешүедер. Безнең җирлеккә килешкән һәм яхшы итеп ул уңыш бирә. Әйбәт уңыш бирә бәрәңге бездә. Һәм бездә бәрәңге тәмле була. Ни өчен шулай дип басым ясап әйтәсем килә? Мәсәлән, миңа Якутиядән хезмәттәшем килгән иде инде, танышым. Ул әйтә, мин ди кафега кирдем, карап барам ди инде менюны. Беренче тапкыр Казанга килгән инде бу. Бәрәңге дигән менюда ди инде. Шунысын мин аптырадым ди инде, булар бәрәңгедән башка бер нәрсә ашамыйлармы әллә дип ди. Шунысын әйдә ярар инде дип бу бәрәңге алган. Шунысын ашап карадым да ди, мин аңладым ди. Нишләп сезнең бәрәңгене яратканны? Сездә бәрәңге тәмле икән ди. Мин Якутиядә булдым. Аларда бәрәңге беренчедән үсми, бик сирәк үсә, кайбер урыннарда гына үсә.
булганы да тәмсез. Ул менә сабын шикелле. Бездә бәрәңге менә шулай теге ярмаланып, шулай шәп итеп, шәп итеп. Шуңа күрә безнең дә теге бәрәңгенең уңышы әйбәт булганга һәм тәмле булганга ул шулай популярлык казангандыр. Һәм теге аш заманнарда ул дөрестән дә халыкны бит инде саклап калган менә бәрәңге. Шулай булуга карамастан, теге бәрәңге турында бер генә халык җыры да юк. Менә халык җырына кадәр ул теге русча әйтсәң инде не заслужил. Менә рәхмәт инде Илдар Юзиевка. Ул бәрәңгесез якларда булганда бәрәңге чәчәге турында җыр язган бит инде, шигырь язган, аңа бик матур итеп Фирзан Мортазин музыка язган. Ул аны үзе дә бик матур итеп җырлый. Башка җырларда бар бәрәңге турында, әмма менә иң популяры һәм матуры дип мин шуны саныйм инде. Һәм ни өчен шулай ук теге бәрәңге популяр дигәнгә, монысы инде теге гипотеза шикелле иде. Хыял дәрәҗәсендәге фикер шундай. Бәрәңге бит инде безгә керә инеклар дәүләтеннән. Аны иң башта инеклар игә башлый. Перу, хәзерге Көньяк Америкадагы Перуда. Теге кешелек таралган бит инде Евразиядән чыккан һәм Америкага кешеләр эләккән дип фаразлана инде. Чукотка аркылы алар Беринг, Якутия дип әйтик инде, Магадан, Чукотка һәм шун аша алар Беринг бугазыннан чыгып, Аляскага эләккәннәр һәм Төньяк Америкага эләгеп, шулай күченгәннәр дип фаразлана инде. Кешелек шулай таралган дип уйлыйлар. Шулай булгач, теге күпмедер дәрәҗәдә без бит инде шунда төркиләр, борынгы төркиләр хәзерге теге Кытайның дөньягында шул җирләрдә яшәгәннәр бит инде. Димәк инде ул татарлар булган, Америкага эләккән кешеләр. Һәм моны бит инде Әбрар Кәримуллин да язып чыкты. Аның шундай тикшеренүе бар бит инде. Шушы Латин Америкасы территориясендәге булган индеецлар дәүләтләрендәге кайбер сүзләр татар сүзләренә бик охшаш икән. Ул анда күп сүзләрне ачыклап ул турыда шундай аның тикшеренүләре дә бар. Ул әйтергә тели инде менә бу борынгы төркиләр белән шушы индеецлар, майя, инк халыклары, ацтеклар, алар тугандаш халык булганнар дип. Шуннан теге Мел Гибсон бит инде Апокалипсис дигән фильм төшерде. Караган булсагыз, ул майя халыклары телендә. Майяда яшәүче шушы майя дәүләтендәге халык, шул территорияда яшәгән халыкларның телендә. Анда менә карап торасың, аларның сөйләшү рәвешләре татарлык шикелле чынлап та. Ул әйтә бит теге нигә ягуар тәпиенә бар югыр дип. Нәкъ шул той бар чап дигән шикелле итеп әйткән шикелле минем үземнең колагыма шулай ишетәм. Митәм, уйлыйм инде мәйтәм, Әбрар Кәримуллин дөрес әйткән икән, булар чын татарлар иде. Анда теге майя дәүләтендәге авылны күрсәтәләр. Ул инде чын татар авылы. Һич шиксез инде монда бернинди бәхәскә урын калмый караган булсагыз. Шулай булгач, инде инеклар алар бит инде килеп чыгалар. Татарлар бәрәңге икәргә өйрәнгәннәр һәм нишәдер 1000 еллар узгач бәрәңге кире татарга кайткан. Татарда теге татарлар үлеп чыгарган бәрәңгене бу татарлар кабул итеп алган булып чыга инде. Менә шулай гына теге димәк бу генетик яктан теге безнең уртаклык бар. Генетик яктан дип чиклай. Безнең шундый уртаклык бар менә бу инеклар белән. Инеклар бәрәңге яратканнар, алар аны шул кадәр дәрәҗәдә изгеләштергәннәр, ул аларда изге культура саналган. Һәм татарда хәзер изге культура шикелле дип саный, бәрәңгедән башка яши алмый. Бәрәңге безнең төп шөгылебез. Татарны җыя торган хәзерге вакыттагы төп эш бәрәңгене без тәгәрәтәбез генә. Кайсы кафега дип әйтмәйнде, кая кермә, анда барыбер бәрәңге ризыгы, татар халык ашларын ачып карыйсың, бәрәңге ризыгы. Димәк, шулай килеп чыга инде. Бездә дә шулай ук. Димәк, без алар белән менә уртаклык, менә шуңа күрә бәрәңгене яраталардыр. Менә мин шулай дип уйлыйм. Бу менә бәрәңге
teoriyasi bo'ldi. Ikkinchi өлеше de var.